Татар халык әйтемнәре. Бу мин китаптан алмыйм, мин ата-ана әти-әни мәрхүм безгә әйткән шул сүз искә төшә кайсы вакыттан вакытка. Нәрсә дип әйттеләр? Без менә мәсәлән бер абыем күгәрчен урлап бирде, урыс дусы белән авылның бүтән читендә урыста мәсәлән кемдер тагы бер туганнар белән әйтеп әти-әни мәрхүм борчылып нәрсә дип әйтәдер, беләсезме? Май ашаган кутылган инде савытмы инде табаны ялаган тотылган ди. Менә шул әйтәсе килә. Ул безнең халкының тәҗрибәсе шул ата-бабаларда аккумулированный, спрессованный, шул акылы, ягъни мудрость ата-бабаларыбызның безгә ул шул киңәш кебек, киңәш әле хатта ул җырларда да кулланалар. Инде әйтемнәрдә ул күп. Безнең яз көне тирес шуны кисәбез дә тизәк ясарга. Шунда бер эшлибез дә инде 5 минут кем нәрсә ял итәргә кирәк. Шунда әти мәрхүм алада бер вакыйганы сөйләп куя тормыштан, шу дөньяда булган нәрсәне. Идеологическая 5 минутка була. Нәрсә дип әйтәләр, шул теге инъекция ясыйлар бит әле. Профилактический чирләмәсен дип. Шуның шикелле без менә урысча әйтмешли, чтобы не деградировали с морально-нравственной точки зрения, нам делали прививку профилактическую, идеологическую. Шулай дисәң була инде. Матур әйттек инде урысча. Тик алар бер дә сокланмый менә татар, безнең телебезне. Без бит әгәр дә бүтән милләт кешесе матур әйтмәсә дә телен вата-вата, ничә без сокланабыз. Безне хатта кайсылар әйтә, рәнҗеп миңа. Мин инде тырышсам, мине көләләр. Ник көләргә? Нигә менә чит илдән килгән адәм баласына көлмиләр алар? О, у вас прекрасный русский дип тотыналар. Без нәрсә, гафу итегез, икенче сорт мәллә без? Ник без белән сокланмыйсыз? Мәсәлән, ул кайсы халыклар ал, славян халкы, Авропада мәсәлән, Көнбатыш Авропада. Алар телләре якын. Хатта шул болгар телен алыгыз. Болгар тел, мин университетта укыган чакта работническое дело дигән гәзитне аладырым да, шуны укып утырадырым. Менә украин теленә караганда болгар теле, белорус теленә караганда болгар теле урыс теленә якынрак. Кетип калды. Шырым дигән якынрак. Шуның белән тамамлар да инде. Мин әйтәм 2 минутлык кыска шундый ясыйм әле сюжетлар, видеолар мен әйтәм. Татар халык әйтемнәре. Ул аңга сыңып калса бигрәк яхшы була. Чөнки тормышта бик яхшы киңәш. Кайсы вакытта адәм баласы теге безгә нәрсә поликалым живем ди. Элек булган идеологическое лекало, безгә радио, телевидение, газеттик аңыбызга сиңдереп торган. Хәзер инде менә кино карыйбыз, яшьләр бигрәк тиз байысы килә. Ул бит лотерея, җәмәгать. Кемдер байый, без байыганны күрәбез. Шит шәһәрнең шитендә, мәсәлән, коттеджларда яшиләр. Зур шит илдән килгән машиналар җилпердәп йөриләр, нәрсә дип әйтәләр, дөресчә инде. Бай киенәләр. Без шуна карыйбыз да, кайсы кемдер. Менә мин нәрсә белән кием анардан. Тик бу лотереядан отканнар, җәмәгать. Ана мин вакытында газетта эшләгәндә зираттан барып материал язым дигән, анда яшьләр 90 елларның уртасында. Хатта бер ханым миңа карады да, шул мин аны беләсезме, күзләрендә тирән кайгы аңладым, күзләрендә нәрсә аңладым. Менә минем балам ятамы да, бу кемнән шул яшьтәге бала йөри дип. Мин шул ук уйлап куйдым. Ник син балаңны сакламадың, ник юнәп тәрбияләмәдең?
ул байлыкка ынтыласын. Балам байлык бер айлык, билим мәңгелек. Бездән әнә күршеләр тордылар. Инде әйтәсем килә нәрсә ул хәзер. Ирле хатын. Шул мин әле ул фатир алмаган чакта алар элек үзе теге нидә балалар интернетта эшләгән, бик шундый каты булган. Миңа сөйлидер, мен аны менә шулай белсәм, менә фот довольнение дип нитәм ди. Ә үз балалары белән йомшак булган. Берсе шул теге группировкаларга шулар белән адашып, шуларга ярып утыртканнар, ата-анасы кайгырганнар. Инде чыгып өлгермәгән, ул вакытта акча кудылар бит алар. Яңадан утырган. Атасы шун белән Алла сакласын, кан шире белән ширләде дә, шунасын китеп калды теге дөньяга. Хәлә җифете аны да бер үзе тора алмыйча, бераз башын ишүгә салды да, шул кайгырып китте дә калды. Менә битте дә калды шул. Барыгыз ана карагыз зиратта 90 елларда җирләнгән күп, азмы күпме. Шайтас килә. Бездә әти-әни әйтәләр, булганна шөкранә дип яшә, булганна шөкранә. Что позволено Юпитеру, то не позволено быку ди. Урчайтмыши, нам надо сразу определиться. Мы кто, Юпитер или бык? Язмыш нинди сыйфатта безне кабул итә? Без Юпитерме, әллә яки үгезме? Әле була ул жертвенный бык дигән. Шул Алла сакласын, шул теге курбан үгезе булмаска безгә Алла сакласын, шунага булудан сакласын. Акшы уйлый байлык. Менә шул безнең ата-бабаларыбызның сүзләре, ул безгә әйтсә, мәсәлән, безгә инде бер яктан көн сайын әйтеп торгач, теге түкеп тора, шул шикелле әйткән, біз ул инде сеңми аңга. Алар әйтә, бурынгылар әйткән. Инде бурынгыларны әйтеп булмый бит, үрчәйт бешле не от себятины, а бурынгылар без инде бераз тыңлап, ышанып торабыз. Шуңа күрә менә җәмәгать ата-бабаларын әйтемнәрне кабул итеп, шул кушканнардан үтәп, тыелганнан тыелып яшәргә кирәк. Шунда сездә гарантия бар, дөньяда бәхет яшисез. Шунда, шул чакта гына. Шушы белән тамамлыйм, чөнки вакыт бик күп сөйлим, кемдер әйтер, бу ялкытты инде дип. Кем тели, кемне ялкытмадым, бүтән видеоларын карар. Рәхмәт, игътибарыгыз өчен исән-сау торыгыз.